Исәнмісіз эфирда жұмға күн яңалықлары, студияда Роза Хабибулина алға таба қойбір темалар турында. Қабыл ету комиссияларында урақ үсті колледжлар абитуриентларға нәрсе тәқдим ете. 1 июльдан эшмәкәрләр онлайн кассаларға күчәргә тиеш. Закон таләпләрен үтәмәүчеләрне штраф көтә. Біреулер пешерата, икенчеләр җыештыра. Бу ялларда водолазлар камытыбын чистартачак. Һөнәри белем бирү учреждениеләрендә кызу урак өсте абитуриентлар һәм аларның әти-әниләре туры килерлек белгечлек эзләү белән мәшгуль. Быел 9-нчы сыйныфны 5000-нән артык бала тәмамлады. Аларның яртысыннан артыгы мәктәптә укуны дәвам итәргә теләми. Шул сәбәпле күллият һәм техникумнарда конкурс зур булачак. Кабул итү кампаниясе эшен башлады гына, ә кайбер уку йортларында инде үтәлгән диярлек. Абитуриентларга нәрсә тәкъдим итәләр Гүзәл Габдуллина сюжетында. Олеся Афанасьева 9-нчы сыйныфны тәмамлагач мәктәптән китәргә булган бюджет урынына эләгер өчен документларын 3 күллияткә биргән. Ол также медицинский колледж, педагогический колледж, НГПУ, НГТТИ. Игътибар итәм, ничек нинди сиңа профессиялар больше нравится, нинди специальностьлар сиңа күбрәк ошый. Белгечлекне сайлаганда төп критерий бәяләр. Алар 20 меңнән башлана, 50 меңнән артык торган белгечлекләр дә бар. Барлык клиентларда да диярлек бюджет урыннар бар, әмма аларга дәгъва итүчеләр дә күбрәк. В этом году у нас бюджетных мест больше, чем в прошлом году на 30. Если мы в прошлом году принимали 220 бюджетных мест, было в этом году 250. Принимаем по 4 специальностям и 2 рабочим профессиям. На данный момент у нас количество заявлений и сданных оригиналов больше, чем в прошлом году. Мы берем только на базе 9 классов на дневную форму обучения и на заочную форму обучения на базе 11 классов и на базе техникумов. Медицина күллиятендә бюджет урыннары дәүләт заказы нигезендә формалашкан. Аларның саны 10. Бирегә керер өчен махсус тест узарга кирәк, конкурс зур булачак. Бары тик иң яхшылары гына күллияттә белем алачак. Ожидаем большой, потому что почти на 100 человек у нас сократился план приема. Это вызвано с тем, что больницы и поликлиники достаточно хорошо укомплектованы средним медицинским персоналом после введения подготовки по целевой подготовке по 4-сторонним договорам. Абитуриентлар булачак һөнәрләрнең хезмәт базарында популяр булуына да игътибар итә. Күп кенә уку йортлары оешмалар белән килешүләр төзи. Уку барышында да диплом алгач та студентларны шунда эшкә урнаштыралар. Без эшне менә предприятиеләр, оешмалар, учреждениеләр белән эшлибез, аларның коллективлары белән студентларга безнең булачак белгечләргә эш бирүче кешеләр белән укыту программаларында алар белән киңәшләшеп төзәттек, үзгәрешләр керттек һәм инде кабул итү барышында да тырышабыз шул юнәлешне алып барырга. КАМАЗ акционерлык җәмгыятенең профсоюз оешмасы белән килешү төзедек. Сергей Павлович Титов исемендәге картон кәгазь комбинатының профсоюз комитеты белән, Россия почтасының профсоюз комитеты белән килешү төзедек. Студент тормышының никадәр оештырылуы да мөһим. Кабул итү комиссиясендә барлык түгәрәкләр һәм секциялар хакында да сөйлиләр. Активистларга өстәмә бонуслар каралган. Мисал өчен ТИСПида чараларда еш катнашучыларга уку өчен түләгәндә 20% ташлама ясыйлар. Гүзәл Габдуллина, Эльдар Шайдуллин, яңалыклар. КАМАЗның яңа заводында җитештерү ачыла. Бу хакта бүген оешма акционерларының йомгаклау очрашуында билгеле булды. Биредә республика президенты Рөстәм Миңнеханов, Ростех башлыгы Сергей Чемизов һәм эре акционерлар катнашты. Генераль директор Сергей Когогин йөк машиналары базарында оешма өчен яңа мөмкинлекләр барлыкка килде дип билгеләде. КАМАЗда Россия йөк машиналарының 45% җитештерелә. 2019 елда яңа заводта йөк машиналары өчен кабиналар җитештереләчәк. Бу Daimler белән уртак проект. Кабиналар КАМАЗга һәм Mercedes-Benz'га озатылачак. Булар барысы да җитештерүнең алга баруын раслый. Выручка по итогам 2017 года превысила 156 миллиардов, что на 18% больше, чем в 2016 году. Чистая прибыль выросла в 5 раз, почти до 3,5 миллиардов рублей, что является результатом эффективной деятельности компании в отчетном периоде. 3,5 миллиардны тәшкил иткән чиста киремнең 749 миллионын акционерларга дивиденд түләргә тотачаклар. Бу КАМАЗ тарихында иң зур сумма. 2017 елда базарга К4 бонының 5 моделе җитештерелгән. Шулай КАМАЗ пилотсыз шаттл автобусы җитештерде. Хәзер транспорт Казан урамнарында сынау уза. Сегодня КАМАЗ не только
там работает, он работает на перспективу. Вот подписан такой серьезный документ СПИК, который даст почти 50 миллиардов инвестиций и, значит, новые направления, новые продукции, новый ассортимент появится здесь. Акционерлар җыелышында КАМАЗның директорлар советының яңа составы өчен тавыш бирделәр. Исемлектә элеккеге Чаллы мэры һәм экс-премьер-министр Илдар Халиков фамилиясе юк иде. Аның урынына Алексей Песошин күрсәтелгән. Бүген директорлар советының яңа вәкиле Алексей Песошинның, Рөстәм Миңнехановның һәм Ростех корпорациясе башлыгы Сергей Чемизовның КАМАЗ-Мастер йөк машиналарының барлык модельләрен күрү мөмкинлеге булды. Исегезгә төшерәм, бүген Зәңгәр Армада Дакар ралли марафонының 15-нче тапкыр җиңүчесе булып тора. Гүзәл Габдуллина, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шаллыға бизнес-десант эше проект эшлекле активлыкны арттыру һәм бизнесқа административ босымны киметүгә юнәлтелгән. Бизнес-десант белем бирү проектында игътибар үзәгендә Татарстанда эшмәкәрлеккә ярдәм итүнең гамәлдәге чаралары. Очрашуда тәҗрибәле бизнес-спикерлар, эшмәкәрлеккә ярдәм фонды вәкилләре үз белемнәре белән уртаклашачак. Бизнес-десант кысаларында эшкуарларга микрофинанс заемнарын алуга документлар тапшыру мөмкинлеге биреләчәк. Чара 5 июльдә 9 сәгать 20 минутта Open City кунакханәсендә уза. Катнашырга теләүчеләр 30-57-62 телефонына мөрәҗәгать итә ала. 1 июльдән бизнес онлайн кассаларга күчә, яңа аппаратларны сатып алу һәм теркәү өчен эшмәкәрләргә 2 елга якын вакыт бирелде. Яңа закон таләпләрен үтәмәүчеләрне штрафлар көтә. Салым инспекциясе белгечләре июль башыннан ук тикшерүләр белән йөрүчәк. Елена Спирина онлайн кассаларны беренчеләрдән булып узган ел башында ук куйдырган. Әлеге үзгәреш 2017 елның 1 февралендә гамәлгә керде. Эшмәкәрләргә 2018 елның 1 июленә кадәр өстәмә вакыт бирелде. Беренче карашка кассада әллә ни үзгәреш юк, әмма ул эшмәкәрләрнең дә салым инспекциясе белгечләренең дә эшен җиңеләйтә. Чек бастырылу белән мәгълүмат салым инспекциясына китәчәк. Минусы кассы только в том случае, если нет интернета. Все остальное, то есть это правильное ведение кассовой процедуры, то есть это открытие-закрытие, все делается вовремя, все отчеты просматриваются легко, доступно. Соңгы мәгълүматларга караганда, әлегә шәһәрдә 500 уешма касса куймаган. Аларны салым инспекторлары тикшерәчәк. Это будут и документальные проверки. В любом случае, все, кто не перешел на применение ККТ, будут привлечены к административной ответственности. Для индивидуальных предпринимателей сумма штрафа за неприменение контрольной кассовой техники составляет минимальная сумма штрафа 10 тысяч рублей. Для юридических лиц минимальная сумма штрафа 30 тысяч рублей. 2019 елның 1 июленә кадәр хезмәткәрләр тотмаучы эшмәкәрләрдә касса урнаштырырга тиеш. Мисал өчен фатирны арендага бирүчеләр, газета сатучылар һәм башкалар. Гүзәл Габдуллина, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бу якшәмбедә водолазлар Кама елгасын чистарта. Алар Тукай яр буе тирәсендә эшләячәк. Елганың бу тирәсе суның һәм елга төбенең пычрак булу аркасында коенырга яраксыз булып тора. Шәһәрдәшләр күпләп ял иткән урыннарда тәртипне сакларга тырышалар. Ә менә читтәрәк чүп-чар ләм. Ну, ил бывает вот здесь, около берега. И трава. Ну, а там, где пляж, там чисто. Сулыкны чистарту акциясы Татарстанда ел сайын уздырыла. География җәмгыяте халык фикере буенча иң пычрак сулыкны ачыклый. Бу юлы Кама елгасының Тукай яр буендагы участогын сайлаганнар. День очистки водоемов – это у нас уже ежегодное мероприятие. С водоемов достает достаточно много мусора. Это и автомобильные покрышки, это отходы коммунальные. Очень много отходов потребления, такие как металлические банки, пластиковые бутылки. То, что люди оставляют на пляже и не забирают с собой. 1 июльдә бу участокта водолазлар эшләячәк, бәлки шуннан соң су керүчеләр өчен чиста гына түгел, куркынычсыз да булыр. Гүзәл Габдуллина, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән саубулашам. Алдагы елларыгыз файдалы үтсен. Сау булыгыз. Ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица».
Хыялларыгыз Кама коммерция банкы белән тормышка аша. Тулырак белешмәләр банк бүлекләрендә.